Шистай элегелектен сәүдәгәрләр коласы булып саналган. Моңа иң беренче чиратта якыннан гына агучы Шулман елгасы сәбәпче. Борынгы бабайлар табигать уңайлыкларыннан кулай файдаланса, бүгенге көндә эшмәкәрлек кәсебенә керүчеләргә заманча мөмкинлекләрдән файдалана белү шарт. Моның өчен акыллы, белемле һәм тәвәккәл булырга кирәк. Шистай 2017 елда өстенлекле социаль-икътисади үсеш территориясе статусы алды. Эшмәкәрләр өчен яңа мөмкинлекләр бирә торган мәйдан бу. Аяк киемнәр җитештерүче Барс оешмасы резидентларының берсе Ирина Нәфиқова тегүче ул көн сайын 100 пар аяк киеме җитештерә. Вакытында зарплатаны бирәләр инде безгә, шунысы вакытында нәрсә нәрсә сорыйлар, шуны все откликается. Эше дә бар, акчасы да бар. Эше дә бар, акчасы да бар. Аллага шөкер, мин сөйнеп эшләп йөрим. Мондагы уртача хезмәт хакы 45 мең сум. Эшләргә урын булгач, яшьләр дә туган ягын ташлап читкә китү ягын карамый. Шәһәргә барып эзләргә кирәкми, Казанларга. Ничә ел монда инде? Монда мин ачылганнан бирле эшлим, 4нче ел. Иң башыннан. Яз һәм көз көннәрендә кия торган резин аяк киеме нәкъ менә шунда җитештерелә. Моның өчен махсус улакларга сыек резинкалар һәм ул шушы станокларда санаулы минутлар эчендә әзер дә була. Менә күргәнебезчә, әле яңа гына табадан төшкән кап-кайнар аяк киеме. Көненә 500 пар шундай аяк киемен җитештереп чыгаралар. Бу резидент 4 ел элек монда килеп урнаша, 200 ләп кешене эшли иткәннәр, продукция бөтен илгә тарала. Эш комплекслары бар, алга таба 4нчесен төзергә ниятлиләр. Әлбәттә, сәнәгатьтә кыенлыкларсыз булмый ди оешма җитәкчесе. На сегодняшний день штат. Безнең монда елына 1 миллион пар аяк киеме җитештерелә. Без Россиядә иң зур 10 оешма исемлегенә керәбез. Товар әйләнеше 1 миллиард сум тирәсе. Шистайның өстенлекле социаль-икътисади үсеш территориясендә хәзер 25 резидент бар, 1300 кеше эшли. Бу план 90%-ка үтәлгән, ләкин соңгы 2 елда 2 яңа резидент кына җәлеп ителгән. Бу проблемага узган ада Татарстанның икътисад министрлыгы коллегиясе Рөстәм Миннеханов та игътибарны арттырырга кушкан иде. Район хакимиятендә әйтүләренчә, резидентларның аз булуларының сәбәпләре бар. Һәркемдә зур җаваплылык белән бизнеска алынырга батырчылык итми. Чөнки таләпләр буенча эшне яңа баштан башлау шарт. Киңәшмә үткәрдек, моны карадык. Хәзер ул эшне активлаштырабыз инде. Безнең тагын бер потенциаль резидент бар. Менә шулар белән эшлибез бүгенге көндә. Үзебезнең эшмәкәрләр белән, безнең урындагы эшмәкәрләр бик актив түгел. Менә алар белән эшләргә тырышачакбыз. Аларны да җәлеп итәргә кирәк менә бу мероприятиегә. Өстенлекле социаль-икътисади үсеш территориясе бизнеска берничә ташлама бирә. Табышка салым кимрәк, милек һәм җир салымыннан азат итәләр. Быел Шистайда тагын 5 компания проектларын гамәлгә ашырырга җыена. В этом году Без даими рәвештә сөйләшүләр алып барабыз. Кемдер инде үз эшен булдырган, җайга салынган проектны үстерәләр. Ә бит тигез урында яңа эш башлау һәркем өчен дә җиңел бирелми. Андый адымга бик атлыгып тормыйлар, хәтта ниндидер өстенлекләр булса да. Быел Шистай өчен төп бурычларның берсе резидентлар белән активрак эшләү һәм инвестициялар проектларын тормышка ашыруда ярдәм күрсәтү. Шистай районыннан Илдар Сафиуллин, Гадел Миңдубаев, Яңа Гасыр каналы.